менә инде бераз Америка, Кушма Штат хакында бит татарча карый башлаганнар. Шуңа күрә мин дәвам итәргә уйладым. Ул кызыксынып гел мин журналист буларак та миңа кызык. Элек бәлки сез игътибар иткәнсездер, аларны кинода күрсәтсәләр, алар гел акча шутлыйлар. Кая ни булмасын, тик акча. Безне мәсәлән илдә бигрәк тә советлар илендә тәрбиялиләр, киноларда да хатта акча турында бик сөйләмиләр, кем акча хакында сөйли, аларны тәнкыйтьләр. Менә бүтән максат куялар, халыкка хезмәт итеп, халык өчен тырышырга кирәк, халыкка менә матур тормыш төзергә кирәк дип хатта төрле бик күп максатлар куялар халык алдыннан. Әмма акча кеше байымасын дип, ул вакытта байса да, мәсәлән, ала торган әйберләр дә бик булмагандыр, минемчә. Шуңа күрә хатта беләсез бит ул вакытта әйтәләр, инфляция булмады дип. Бераз булды инфляция, читлеләргә караганда булмады. Ул мин вакытында теге «Я боюсь» дигән Америкада чыккан бер кино, журналист хакында, минем коллега инде шул бер мафияның җинаятын күргәндә, шуны журналист буларак аны яктыртканмы, аның артыннан куалар, ул качып йөри алардан. Мин куркам дип инде татарча, авырча «Я боюсь». Хәзер дә бардыр интернетта, ул хәзер күрсәтмиләр аны. Шунда хатта мин уйлап торам, ул башта Советлар Союзына караганда ник алар шул анарга тәкъдим иттеләр бәләнбай акча, тик аны язмасын дип, инде масса күләм нәрсәлем средства массовой информации дип атыйлар. Шунда халык белән таныштырмасын, халыкны аны белән таныштырмасын, шул аларның эшләгән әйберләре белән дип. Бу җинаятьчеләрме, әллә мафия аларны монарга бик яхшы гына акча тәкъдим иттеләр, әмма ул баш тартты. Мин ул вакытта балачакта карап утырам. Мен әйтәм, ник ул менә шул акчаны ал да, кассага сал да, ул вакытта банк инде аларда тотып тора, хәтләнеп, процент үсә дип. Мин ул чагыштырдым үзебезне белән. Чөнки бездә аз булса да, ничектер ул аз булса да түгел, инфляция булса да алай көчле булмады. Аларда инфляция бара-бара, мәсәлән, шул долларны. Инде бер вакытта инде мин хатта бәхәсләшкәндә гел шул үзем аргументларны кулланадым. Хатта Екатеринбург шәһәрендә бер сәүдә үзәгендә бер малай белән сөйләшеп киттек. Ул менә минем мәсәлән апамның әне малае, ул ничек тә дисәң укымаса да баш эшли, кайсы вакытта шул теге ниләргә аңлап тора ул, әйтсәң. Бу сәүдәгәр, шул сәүдә, шулда бу да эшләгән сәүдә үзәгендә, бу да сәүдә үзәгендә, теге урыс малай инде Екатеринбургта шунарга сөйләп киткән ик. Ул тотынды, менә безнеке шулай дип мактанып. Мин әйтәм, син тап мәсәлән аяк астында 100 сум. 100 сум мәсәлән ничә ел элек, ничек инде менә бер 20 ел элек чыккан 100 сумга син анарга бер нәрсә ала аласыңмы? Юк. Америкада мәсәлән ул 20 ел элек югалткан ул бер кеше 100 долларны. Анарга алып булам бер нәрсә була. Вот шулай дип әйттем хатта. Анда да соңгыдан инде мин кино караганда аңламыйдыр. Аларны инфляция бара-бара, әмма мин шутлап карадым. Без менә фәлән 1000 долларга Калифорнияны сатып җибәргәннәр. Калифорния түгел инде, Алясканы сатып җибәргәннәр дип. Шуны мин укыдым, кешеләрнең фикерләрен хатта. Ул вакытта ул бик зур акча булган. Чөнки менә сез алыгыз Джек Лондон яшәгәнме, Эдгар По бәлки яшәгән шул вакытларда. Эдгар По түгел, О Генри вакыты мәсәлән ул язган, анда язган китаплар. Шунда ул вакыттагы акча белән хәзерге долларын чагыштырсаң, алар инфляция 30 тапкыр
Менә шул долларны 30 тапкырларга кирәк, 30 тапкырга. Шунда хәзерге акча дип шулай чыга. Менә шул хәзердә бәяләре мәсәлән үсеп бара. Доллар хатта акчасы җиңеләеп бара. Доллар урысча әйтсәм оста әйтер идем, татарча әйтеп булмый инде. Хатта шуны да ерактан кеше хатта ишетеп, борылып карап торалар. Шуңа күрә менә без кайсы вакытта уйлыйбыз, күпме ала дип. Мин менә күпме аламы, юкмы, кайдан беләм? Әле шутлап караган идем, китереп, хатта 10га тапкырладым. Мәсәлән, бүлдем 10га. 10га бүлдем. Ул мәсәлән Америкада кеше ала айына $3000. Мин аны алам да безнең акчага 10га бүләм. Ул безнең акча белән килеп чыга 30,000. Шунасын уйлап торасың, 30,000 акча алып буламы? Акчага шул бернәрсә алып буламы? Шуны карыйсың. Шуның кебек безнең менә хафу итегез, машиналар, мин үземнең фикеремне югалтам да торам, теге машина. Шулай чагыштырып торам хатта. Ризык ул инде аларда бер ягыннан кимдер язган була. Менә мин аны ничектер тәҗрибә булганга күрә инде бераз мактанган булмасын, журналист, халыкара журналист булгач, мен аны төрле бер әллә кая еракка бармадым инде. Шунда да илләргә бардым, төрле карадым, чагыштырып торам. Мәсәлән, ул ризыкны әйтәләр сыйфаты хакында. Ул сыйфаты төрле мин чыганактан инде источник ягы шундый информация, мәгълүмат алып тордым. Хатта кибетендә ул менә безнең сатылган алар ризыклар, шул помидор, таштай, пластик кебек, мәсәлән, әйтерсең, резинадан ясалган шундый, хатта тагы ипиләр дә. Менә мәсәлән, яманлыйсым килми, шуңа күрә әйтмим дә инде аны. Илне анда аппак ипи генә ашап торалар. Кыш көнне мин бардым. Хәзер әйтсәң, илен берәү әйтер, бу шул дәүләтне яманлый икән дип. Шунда теге нәрсә дип, акчарлакмы? Акчарлак. Шулар хатта диңгез буенда кыш көнне аларга аппак ипи ташлаганнар. Кышлар хатта аңлый, алар да аңлый. Кара ипи кайта туклырак, файдалырак. Кара ипидә ул инде нәрсә әйтергә, арыш ипи бигрәк тә кешенең сәламәтлегенә зыяны аз килә. Ак ипи ул теге ничек әйтергә инде, шикарны да күтәрә инде, канында кешенең тагы нәрсә күтәрә. Шул файда салай түгел инде ак ипинең хатта. Кеше күбесе менә карап торам, кибеттә бик сирәк алалар кара ипине. Тәмсез дипме, нәрсә дипме? Хатта ул менә теге тәмле-төмле ипиләр пешерәләр бит. Аны да элек мин ярата идем. Идән хатта чак-чакны күп, шунда чәй эчәдем, күңеләшә дип. Хатта мин әнә теге Төркиягә барсам, Истанбулда алар баклава дигән, баклава дип, шуны белән чәй эчәргә яратадым. Ул күңелне күтәреп җибәрәдер. Баллы соңдан инде медицина алып баргач, газеттә бераз аңлый башладым. Bunlardan файдасы юк икән. Бераз кына шул күңел күтәрә икән кешенең, чөнки ул теге канда тамырларда кан, шуның шикәрнең дәрәҗәсен күтәрә икән, күңеле була икән. Ул гел шулай ярамый икән, чөнки ул теге урысча поджелудочная железа ди. Шуны шуңа зыян китерә икән, хәлсез калдыра икән, шул хатта бик артык ярамый. Менә шуны әйтәсем килә, ул кибеткә анда барып, юл ипи кеше аламы? Алар байлар ди, мәсәлән, байлар өченме, әллә инде акчаң күп булса, анда аерым бар кибетләр, табигый ризыклар анда сатыла ди. Хатта
экология ягыннан, шул экологически чистый дип, татарча ничек инде экология ягыннан сафмы, чистамы дип әйтергә була. Шундыйны хатта кеше һәркайда да яши, тик төрлечә яши. Берсе әйткән всюду жизнь дип, шуннан соң теге нәрсә дип әйтәләр, канатлы җөмлә, крылатый выражение, шундый таралды ул всюду жизнь дип. Шуңа күрә ул төрле җирдә бар, төрле ризык, әмма инде теге кунакка барганда кеше акчаны шутлап тормый, әмма гел эшли башласа ул шутлый. Шуны мин аңлый башладым, ник алар Америка Кушма Штатларына кинода алар һәм һәр чакта акча шутлап тора, әле шушы менә йортта, хатта шушы йортта тора, ирле хатын, белмим, һәр ире исәнме, ширле әле. Малайлары бар, ул өйләнеп киткәндер, ә кызы элек шибәр генә бер зифа буйлы иреннән аерылганда бер малай калган. Шул мин аны ничектер таныштым. Ул анда бер кафеда эшләде, сөйләштек. Ул инде монда бер татар егете артыннан йөргәндә, инде тегин малай баласы булгач, икенчедән мусулман түгел инде ул. Шулай күрә уйланып торган, өйләнергә ашыкмыйча. Ул шуны миңа сөйләп бирде инде, ашыктан ашык. Инде Америка ул теге игълан итеп, Америка кияүгә чыгып китте. Тегендә бер америкалы кешегә кияүгә чыккан, ул аның баласы бар. Хатта шуны гаилә төзділер инде. Теге малай белән, бу малай белән, хатта шунда тормыш нәрсә инде төзибез дип шунда хатта. Шул атасы, анасы барып кайтканнар, шунарга миңа сөйләгәннәр иде. Анда ди урамда утыра, хәерстап утыра ди, анарга ди 1-2, хатта $3 да биреп китәләр ди. Менә шундый анда бит нәрсә теге бәясе кыйбат булганга күрә бирәләр ди. Урамда менә шул хатта яшиләр. Мин шуны теге башка сыймый, хатта суык, мен әйтәм, йылмый каналларда юк. Ул суыкта хатта алар коробкалардан ясап, картоннан үзләренә кичкенә йорт шикелле нәрсә, кичкенә бина инде шунда урамда, хатта Нью-Йоркта кеше яши. Бездә дә инде менә элек булмаган иде. Әле мин редакция тик эшләгән чакта, беренче елларда инде чыккан кино «Бомж» дигән. Ул вакытта күбесе белмидер нәрсә икән ул бомж. Без определенного места жительства дип аталган. Хатта ул Сахалинда аларны Богодул дип атыйлар. Мин практика барганда Богодул дип, Екатеринбург шәһәрендә Бич дип атыйлар. Бывший интеллигентный человек дип шаяртыпмы, хатта бәлки дөрес тә ул булгандыр. Ул алар күп алмаганнар, башын ишүгә салган, Бич дип атыйлар. Бездә кызык ие. Теге ризык булса тансыкка ди. Анда-санда теге без андыйны күрмидерик, белмидерик, безгә бик кызык ие хатта ул. Алар шул Америкада гел булып торганнар, әле исегездәдер бер, хатта бер бомж аны тормышы хакындамы ул СССР журналистлары аны популяр итеп, хатта аны хакында аерым сөйләргә була, алар тормышын менә ничек анда яши, шулай дип. Менә шул Америкадагы кешеләрнең тормышы аерылып тора. Менә монда безнең кеше, мәсәлән, ул хөкүмәт аның хезмәт хакын юнәп түләмәсә дә, бер өлешен анарга шул теге, анарга ничә ел эшләгәч, 10 ел, 15 ел эшләгәч, хатта мин Екатеринбургта 2 трудовой белән эшләдем дә, шунда җитәкче бар иде безнең авылдан әнисе. Шуңа күрә мин сораган идем, менә мен әйтәм, икенче трудовой бар бит, әйдәгез, мин бит сездә менә эшләп ятам, инде разнорабочий аталган, чиратка торыйм әле фатирга. Юк ди, ул ди, аз дигәндә 15 ел, 20 ел сиңа кирәк ди. Шул кеше 15-20 ел көтеп фатир аладыр. Соңыдан инде анарга бераз күбрәк түли башлады дисә дә була хезмәт хакын. Әмма ул тегенәргә тотып, монарга тотып, яри менә соңдан ипотека дигән нәрсә уйлап чыгардылар. Шул һәммәсе минемчә ул Америкадан үрнәк алып
ясый башладылар. Кредит, менә хатта кеше 3-4 кредит алып, әле микрофинансовые организация дип хата атыйлар, кеше шунда барып, бер мизгел шуннан кредит менә аптыраганым, туган ягыма караганым. Оренбур өлкәсе Төстүбә, ягъни Солилецканда минем бер абыйымның, ике туган абыйымның кызы шунда эшлидер, мин бар белгәнем, анда хатта ди көненә 1%. Көненә 1% кеше ала, көненә 1%. Әле ул ди бүтән бер җирдәме, әллә шунда 2% хатта булды. 2% та булды көненә, мәсәлән, кеше түләргә тиеш. Ул пенсионер булса, анарга имеш 1% дип. Шундый хәлдә булды ул хатта. Күрдегезме? Каян кеше алырга тиеш? Кеше бурычларга бата-бата, чөнки ул өйрәнмәгән, ул канында калган, сеңеп калган СССР чорында партия тәрбияләгәндә аны гел аңлатып торганнар, син киләчәк тормышың турында борчылма, без синең хакында уйлыйбыз, без сине урамда калдырмабыз, ач утырмассың, шулай дип, шуңа кеше һаман шул әле қан тамырында сеңеп калган, аңында сеңеп калган, шул ул кеше гел нитеп тора. Җиңел уйлый тормыш хакында. Матди ягыннан авырлыктан куркмый, бу да акчага, теге бурычларга бата, әмма бер дә борчылмыйлар, аларның артыннан куып йөриләр, хатта алар төрлечә хәйләшләп котылырга тырышалар. Үзе бер комит, инде ахыры инде юньле булса хатта. Булай юк инде ул менә тормышта. Аны ничектер хөкүмәт күреп торды, әмма яклавдымады. Кеше дә ул бер яктан үзе гаепле, чөнки алар безнең җәмгыятьтә шундый мода дисә була, керттеләр, кешенең өе мактур булырга тиеш, яңа өйдә торырга тиешме, кайсысы хатта шуннан соң машинасы да булырга тиеш, бакчасы да булырга тиеш, ул ел сайын чит илләрдә, диңгезләрдә ял итәргә тиеш. Теге нәрсә дип атыйлар инде менә, стиль жизни дип атарга була инде. Аларга бәйләп куйдылар, навязанный, урысча әйтмешли. Шуңа күрә шунарга инде урысча, чтобы быть соответствовать дип, шунарга имеш кеше тырышадыр, бурычларга батып, бер-берсеннән анда яшерә, хатта менә бурычлары күп микән, ул яшерә, тик менә кеше арасында кеше булыйм, ни престиж дип яхшы киенә белмим, әмма менә машина кредитка алып, иң кымбат инде казакча, инде кымбат кыйммәт машина алып, мәсәлән, шунасын тагы яңа фатир, ремонт, евроремонт дип төрле акчалар чыгарып, ул бер дә иртәнге көнне уйламыйчы бурычларга батып, хәзер яшәп калыйм дип, ул бит әле берсе ширли башласа, мин кайсы вакытта ачуым киләдер, акча сорый башлыйлар, фәлән балабыз ширләде, операция кирәк, менә нәрсә кирәк дип кайтта язалар, игълан итәләр. Мин шунда уйлап торам, син бераз акча үзең сәламәтлегеңә калдырып тордыңмы менә, аз булса да, мәсәлән. Юк, калдырмыйлар алар. Алар шул хәзер акчам бар, шуны тотырга кирәк, дөньяның рәхәтен күрергә кирәк дип, кеше кайсы вакытта киләчәкне уйламый. Урыс әйтә, близоруки ди, татарча белмим нәрсә дип әйтәләр инде. Сукыр дип әйтергәме, тагы нәрсә дип әйтергә кешене. Шундый безнең адәм, безнең халык һәр чакта да шулай киләчәкне уйламыйчы, байлык куып, бер-берсеннән ярышып, бер-берсенә мактанып, менә мин шулай яшим дип, акчаны түгеп, соңында анигә ул, чөнки ул Советлар Союзында, ул коммунистлар тәрбиясендә без бераз инде, мин коммунистларны бик яклысында килми, мактысында килми. Әмма ул вакытта хөкүмәт халыкны хәерчегә халык әйләнмәсен, әгәр дә ул кеше акчага зарк акча бирсә, инде социаль проблемалар көчәя, ул үзенең хөкүмәтенә каршы
анардан нәфрәт туа, нәфрәт туа һәм бүтән ямсыз күренешләр булачак дип хөкүмәт тырыша иде аны якларга. Теге гаиләдә мәсәлән берсе акча тота белә, берсе акча тота белми. Акча тота белгән шуның кулында акча йөри, хатта шул кирәк чагында гына ул акчаны чыгара, юкка исраф итми. Шуның кебек ул вакытта инде шундый система булган, социаль системасы безнең ничектер по одежке протягивай ножки дип атыйлар, хатта шундый әйтем бар анда шуны. Хатта шул принцип буенча торганнар инде. Соңнан инде менә әти мәрхүм әле әйткән иде, менә сарайда ди тулы ди ботинкаларыгыз бераз гына тик тишелгән ди, нәрсә ди, сезнән атып ташлыйсыз. Ул вакытта никтер башмакчылар булмады, төзәтергә бер кеше булмады. Ул вакытта өр-яңаны киядерик тә. Әллә хөкүмәтнең шуны ни булды? Әллә үзе сыйфаты бик түбән булды? Әллә хөкүмәтнең шундый сәясәте булдымы? Максатымы? Кешеләр күбрәк алсын дип, әле бер вакытта әни мәрхүм әйтәдер, ул ди менә лампочкалар ди хатта ди яна да китә, ул ди хөкүмәт шулай ясый, аларны тизрәк янып китсен, яңаны сатып алсыннар дип. Әгәр дә ул яхшыны ясаса, кеше ди хатта яңаны алмый, хөкүмәткә акча керми ди. Без көлгән идек. Инде университетта укыганда укытучы шуны әйтте. Ди шулай ул ди. Әгәр дә ул мөмкинлеге бар ди, лампочка чыгарырга ди, гомергә янып тора торган. Әмма бит шунда ди нәрсә затоваренность дип әйтәләр. Алмаячаклар кешеләр шул лампочканы ди. Хөкүмәткә акча керми ди. Ул бит алар җитештерә, халык алмый, алар бит хезмәт хакын алырга кирәк. Хезмәт хакы каян алалар? Шул лампочканы сатып. Ул лампочкалар янмый, шуңа күрә янып китми теге өйдә кулдагы сатып алганнар. Шуңа күрә алар ни ди? Алар нәрсә аларга ди? Шул кала инде ди алмаска, һәм булар хезмәт хакына акча юк ди. Шулай дип әйтә, ул дөрес ди, хатта әйтәм. Без менә күрдегезме? Әле дөрес әйткәннәр. Неважно, что сказали, важно, кто сказал димы, шуның кебек без шунарга хатта ышанып йөргән идек. Без әти, әни алар инде ретроград, алар ушы ничек инде урысча әйтмешләр, отстали от жизни дип. Юк, киресенчә икән, алар шул белеп торганнар күп нәрсәне хатта. Әле балачакта безнең әби йөзлеки мәрхүм рөхшат булсын, ул әйтәдер, менә ди һава торышы үзгәреп тора ди, бузылып тора ди. Нигә ди? Чөнки менә ди һава карасаң күккә ди, анда ди шул теге ракеталар ди, гел самолетлар очып ди, нине күкне тишеп йөриләр ди. Без көлдек анардан. Соңыннан дөрес әйттеләр, ул шул теге ракета җибәрәләр ди, хатта космоска ди. 40 ел дәврендә генә тик озон бит. Шул озон безне саклап тора. Кояшның төрле зыян нәрсә инде. Мин урысча оста әйтер идем, татарча ничек әйтергә? Зыяныннан саклап тора инде шулай. Шулай, мәсәлән, ул тишелә бер җире, шуннан соң кояшның радиациясе безгә килә дә зыян итә безгә икән. Шул 40 ел ди, менә мәсәлән, шул ракета ди яндырып җибәрә, шул озонны ди, 40 ел дәврендә генә тик ул хатта төзәлә, бераз төзәлә. Мансы да шулай булып чыкты. Шуннан соң күп нәрсәләрне мин хатта бездә әйтәләр, татар халкында борынгылар белеп әйткән ди. Шуның кебек борынгылар белеп әйткән, яны бер яктан карасаң әйткәннәр дөрес. Менә хәзер мин гафу итегез, икенче чыгарышны теге фикерләрне җыя алмыйча юлда кеше каршы килә, кеше күп анда тыңлап торалар, ничектер сине нинди нәрсә сөйли икән, нәрсә дип. Шуңа күрә мин аны бик юньләп сөйли алмадым. Соңрак бәлки дәвам итермен. Әгәр дә сез кызыксынсагыз, бу теманы дәвам итеп, тагы шул хакында сөйләрмен. Үземне нәрсә уйлыйм шул Америкадагы, чит илләрдәге һәм үзебезнең тормыш хакында. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.